Чираттагы сәламебез Татарстан Республикасы Тәтеш шәһәренә аша. Үзенең кабатланмас 60 яшьлек юбилеен бүген мөхтәрәм милләттәшебез Нигъмәтзәнов Дамир Хәбирович каршылый. Аны матур юбилее белән Ульяновск шәһәрендә яшәүче балдызы Рәмзия апа Алексеенко ихластан котлап, йөрәк түреннән чыккан иң изге теләкләрен җиткерәсе килә. 35 ел элек бик җитди, бик акыллы, бик тырыш егет безнең гаиләгә кияү булып килде. Аны барыбыз да яратты, хөрмәт итте. Үз кешебез сыман кабул иттек. Ул безгә кияү түгел, якын бер туган абый сыман булды. Гаилә корып яши башлагач, ул үзенең тырыш гаилә башлыгы булуын да дәлилләде. Апам белән икесе арасында 2 балалары туды. Хәзер инде бер оныклары бар. Җизнәм 35 ел бер урында, Горгазда шофер булып хезмәт итте. Эшендә үзен җаваплы хезмәткәр булуы сәбәпле бик нык хөрмәт итәләр. Ул гел рәхмәт хатларын, мактау сүзләренә генә лаек булып яши. Ул үзе кеше өчен туган кеше. Үзенә калдырмыйча кешегә бирергә ашкына. Безгә дә беренчеләрдән булып ярдәмгә чаба. Кадерлебез, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. 60 яшь ул күп түгел, гомерләрнең ир-ат өчен бары уртасы гына. Кадерле кияүбезнең гомер бәйрәме җитте. Ул безгә бер туган кебек, безне дә бик үз итте. Апабызның бәхете булды. Без бик шат алар өчен. Минем җизнәм бер кайчан да кызганмый үзенең кешен. Ульян якларына кайтып, безнең хәлне беләләр, авырганда һәр вакытта күңелебезне күрәләр. Бер кешегә каршы килми, барысына булыша. Тормышыбыз матур булсын диеп, бик тә тырыша. Дамир кияү, чын күңелдән котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Апабыз белән бергәләп, тату гомер итегез. Оныкчыклар белән алтын туйга җитегез. Сәламәт бул, кайгы-хәсрәт сезнең өйне белмәсен. Юлларыңда хәвеф-хәтәр бер үк очрый күрмәсен. Кылган игелекләрең кире әйләнеп кайтсын. Шатлык, сөенечләр белән бик күп таңнар атсын. Без сине бик яратабыз, шулай булсын гомергә. Бер-беребезне хөрмәтләп, яшик гел бергә. Кадерле Дамир Хәбирович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын. Бәхеткә тулып, картлык кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
байлык түгел бай болу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, калсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.